Истенмесіз эфирда Татарстанның күн шығыш хабарлары студияда Резиде Шамсулина бүгінгі программада. Әлмет Үзек район хостаханасына 250 миллионға яқын ақша бөліп берілді. Алар хостахананы реконструкциялауға, ауылларда фаплар түзуге һәм ремонтлауға тұтылашақ. Йоқлаған вақытта ошқышсыз һәм бір банкы қиярсыз қолғанлар жинайет қойнар ізлер бойынша ашылған полиция бөлігіне 25 яшьлек әлмәтлі ғариза белән мөрәҗәгать еткән. Сугышчыларга хатлар һәм гуманитар ярдәм буларның барысы белән дә әлмәт укучылары шөгыльләнә. Беренче лицейның 4-нче сыйныф укучылары үзләренең игелекле эшләрендә профессионаллар рәтендә. Сугыш хәрәкәтләре ветераннары махсус хәрби операция зонасына 400 мең сумнан артык акча җибәргәннәр. Сугышчан туганлык гуманитар ярдәм җибәрү өчен хәзердә дәвам итә. Оешма традицион җыелыш вакытында эшенә йомгак ясады. Ләкин бу очрашуның бер өлеше генә. Яшьләр үзәге холлында патриотик оешмалар һәм волонтерлар казанышлары күргәзмәсе эшләде. Манекенда әлмәт волонтерлары теккән амуниция тегү батальоны инде 3 елга якын эшли. Аның командиры Светлана Демидова сугышчан туганлык оештырган күргәзмәдә штаб эшен тәкъдим итте. Сегодня у нас представлены такие вещи. Бүген бездә автоматның 2 кибете астындагы сумкалар кебек әйберләр тәкъдим ителде. Хәзер аларга ихтыяҗ зур, аларны бик күп сорыйлар. Тегү батальоны әзерли торган аптечкаларга да зур ихтыяҗ бар. Алар файдалану процессы мөмкин кадәр уңайлы булсын өчен ясалган. Тагын шелтәрдән булдырылган җиңел костюмнарга, чөнки хәрби хәрәкәтләр зонасында һава торышы җылырак һәм мондый кием апрельдән үк кирәк. Күргәзмәдә шулай ук заманча һәм бик ватан сугышы чоры коралларын күреп булды. Здесь основные виды вооружения стрелковые. Монда коралларның төп төрләре Кызыл армия солдаты 1942 ел, бу 1891 елгы Мосин мылтыгы. Бу барыбызга да билгеле булган Шпагин пистолет пулеметы. Пехота көрәкләре Токарев мылтыгының кибете, кул гранаталары, буларның барысында эзләүчеләр Сталинград сугышы барган урыннардан алып кайтканнар. Цель нашей встречи показать. Безнең максат сугыш хәрәкәтләре ветераннарының нәрсә белән шөгыльләнгәннәрен күрсәтү һәм әлбәттә инде үзара очрашу һәм аралашу. Үзара ярдәмләшү һәм ярдәм итү туганлык эшенең мөһим принциплары. Узган еллар патриотик форматтагы 70-тән артык чара уздырганнар. Локаль сугышларда катнашучыларның гаиләләре дә теләктәшлек күрсәткән. Шулай ук махсус хәрби операция ихтыяҗларына 400 мең сумнан артык акча җыйганнар. Әлмәт кардиохирурглары йөрәк ишемиясе авыруын дәвалау өчен яңа мини-инвазив технологиялар үзләштерделәр. Районара күп профильле хастаханәсе базасында аорта-коронар шунтирование операциялары буенча мастер-класс узды. Казан һәм Әлмәт кардиохирургларының уртак бригадасы 2 операцияны уңышлы башкарды. Пациентлар алга таба дәвалану өчен кардиохирургия бүлегенә күчерелгән һәм тернәкләнгәннән соң чыгарылачаклар. Әлмәт Үзәк район хастаханәсенә 250 миллионга якын акча бүлеп бирелде. Алар хастахананы реконструкцияләүгә, авылларда фаплар төзүгә һәм ремонтлауга тотылачак. Үзәк хастахананың бер өлеше ремонтланган һәм файдалануга тапшырылган инде. Уңайлыклар булган яңа палаталар, аш бүлмәләре барлыкка килде. Бу Үзәк район хастаханәсенең урология бүлеге, ремонт эшләре актив бара. Заманча төзелеш материаллары кулланыла, эш кораллары тавышы бер генә минутка да тукталмый. Бүлек апрельдә ук тулысынча әзер булырга тиеш. Табибларның аерым горурлыгы яңа кабул итү диагностика бүлеге. Аны эксплуатацияга 1 ел чамасы элек тапшырганнар. В данном помещении мы можем, начиная с колес, провести все... Бу бинада без барлык кирәкле тикшерүләрне үткәрә алабыз. Анамнездан, мәгълүмат җыюдан, кан анализы алудан, ЭКГ ясаудан башлап. Башка диагностик чаралар да, ультратавыш диагностикасы, рентген томографиясы, МРТ. Район Үзәк хастаханәсендә зур ремонт инде 3-нче ел бара. Аны сәламәтлек саклау милли проекты ярдәмендә тормышка ашыралар. Хастаханәне тулысынча япмас өчен яңартулар катлап бара, өстән аска. Пациентлар инде ремонтланган бүлекләрне бәяләргә өлгергән. Я здесь никогда не лежала вообще. Минем монда элек бер кайчанда ятканым юк иде. Биредә бик уңайлы, мин барысыннан да канәгать, су җылы, юыну бүлмәсе бар. Бу уңайлыкларның барысы да палаталарда, шулай ук монда иркен дә. Палаталар хәзер 2-3 пациентка исәпләнгән, әлек аларда 5 кешегә кадәр яткан.
В каждой палате существуют кнопки вызова сотрудников. Һәр палатада хезмәткәрләрне чакыру төймәләре бар. Аз хәрәкәтләнүче пациентлар өчен. Әгәр пациентның хәле начарланса, ул дистанцион рәвештә медицина хезмәткәрен чакырта ала. Күптән түгел генә пандемия булганга күрә без өстәмә нечкәлекләрне дә карадык. Һәр палатада хәзер кислород нокталары бар. Терапия бүлеге тулысынча ремонтланган, хирургия корпусының яртысы да әзер. Монда ремонт 50 елдан артык булмаган. Был только косметический ремонт, то есть с момента строительства больницы, то есть введения. Косметик ремонт кына булды. Хастахана төзелгәннән бу бина файдалануга тапшырылганнан бирле. Бу 1972 ел. Шул вакыттан алып бары тик косметик ремонт кына үткәрелде. Бинаны үзгәртеп кору, җиһазлар сатып алу белән радикаль ремонт булмаган иде. Асылда бу яңа хастахана. Һәр бүлектә процедура кабинетлары да яңарды. Хәзер барлык катларда да алар бер төрле. Бу шәфкать туташлары һәр корпуста җиңел ориентлаша алсын өчен эшләнгән. Тагын бер үзгәртелгән бүлек офтальмология бүлеге. Монда махсус караңгы бүлмә барлыкка килде. Заманча җиһазлар сыйфатлы тикшерүләр үткәрергә мөмкинлек бирә. Данным прибором мы Әлеге прибор белән без линзаларны искечә исәпләмибез. Бу прибор безгә бер юлы берничә формула һәм төрле линза җитештерүчеләрен бирә. Монофокаль линзаларны, торик линзаларны исәпли алабыз. Ярты гасырлык тарихы булган хастахана заманчага әверелсен өчен республика бюджетыннан 250 миллион сумга якын акча бүлеп бирелгән. Бу акчага шәһәр хастаханасын ремонтлап бетерергә, шулай ук гамәлдәге 15 медицина учреждениесен төзергә һәм яңартырга тиешләр. Алар арасында ФАПлар да бар. Моннан тыш 21 фельдшер-акушерлык пунктында сөт кухняларына капиталь ремонт ясалачак. Йоклаган вакытта ачкычсыз һәм бер банка кыярсыз калганнар. Җинаять кайнар эзләр буенча ачылган. Әлмәт полиция бүлегенә 25 яшьлек әлмәтле гариза белән мөрәҗәгать иткән. Билгесез кеше фатирдан гаджет, машина һәм йорт ачкычларын, кул сәгатен, пычак һәм бер банка тозлы кыяр алып чыгып киткән. Ачыкланганча фатирга 46 яшьлек әлмәтле үтеп кергән, фатир ишеге бикләнмәгән булган. Фатир хуҗалары җинаятьчене тасвирлый алмаган, монда видео күзәтү камераларыннан язмалар ярдәм иткән. Һәм шул ук төнне патруль пост хезмәте бу затны тоткарлаган. Мужчину задержали в ходе личного досмотра. Ир-атны тоткарлаганнар шәхси тикшерү барышында урланган әйберләр алынган. Полициядә ул төнлә фатирга үтеп керүен, хуҗаларның бу вакытта йоклавын, тышкы ишекнең бикле булмавын сөйләгән. Фатирга кергәч, шикләнелүче ошаган әйберләрне ала һәм фатирдан чыгып китә. Әмма кыярларны хуҗаларга кире кайтарып булмады. Аларны тоткарланучы подъездда ук ошаган. Хәзерге вакытта урлау мәдәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Хукук саклаучылар тоткарланучының башка шундый ук җинаятләргә катнашы булуын тикшерәләр. 25-нче мәктәптә ватанны саклаучылар елын ачтылар. Анда мәгълүмати концерт үткәрелде. Укучылар иҗат коллективлары һәм яшь армиячеләрнең чыгышларын да карый алдылар. Бүгенге көннән алып Бөек Ватан сугышы башланган көнгә кадәр булган мөһим сугыш вакыйгалары турындагы белемнәрен тулыландыра алдылар. На территории Советского Союза немецкие захватчики разрушили 1710 городов и 70 тысяч деревень. Очрашуның мактаулы кунаклары сугыш хәрәкәтләрендә турыдан-туры катнашучылар булды. Бу сугышчан туганлыктагы хәрби. Кичә азагында зал ватаныбыз өчен гомерләрен биргән барлык геройларыбызны 1 минут тынлык белән искә алды. Сугышчыларга хатлар һәм гуманитар ярдәм буларның барысы белән дә Әлмәт укучылары шөгыльләнә. 1-нче лицейның 4-нче сыйныф укучылары 1-нче ай гына волонтерлык белән шөгыльләнмиләр һәм үзләренең игелекле эшләрендә профессионаллар рәтендә. Балалар үз ярдәме белән физик яраларын гына түгел, рухи яраларын да дәвалый алалар. Укучылар тарафыннан безнең солдатларга язылган хатлар аларның рухын күтәрәчәк. Ваша задача пожелать им. Сезнең бурыч аларга шундый теләк теләргә кирәк. Сезнең хатларыгызны укыгач алар елмайсыннар, шатлансыннар, бәхетле булсыннар өчен. Укучылар үзләре өчен тырышмыйлар, алар өйләреннән ерак булган хәрбиләргә ярдәм итәләр. Дәресләрдән соң балалар кайтып китмиләр, ә сыйныфта калалар. Берәүләре окоп шәмнәре ясый, икенчеләре махсус хәрби операциядәгеләргә җылы хатлар яза, өченчеләре бәйләп кую материаллары әзерли. И вот так вот получается турунточки.
Посылкалар арасында иң мөһим әйберләрнең берсе окоп шәмнәре. Алар берничә этапта әзерләнә. Нам нужно начало измерить длину банки. Безгә башта банканың озынлыгын үлчәргә кирәк. Ул 8 ярым һәм киңлеге дә шулай ук 8 ярым. Бу деталь кисеп алына һәм тулы йолдыз барлыкка килсен өчен уртага куела. Урталай бүләбез һәм кертәбез. Бу юлы балалар шәмнәргә блокада карлыгачы сурәтләнгән открыткалар ябыштырдылар. Мондый шәмнәр 8 сәгатьтән алып 12 сәгатькә кадәр яналар. Бүген бу шәмнәр гуманитар йөк белән безнең сугышчыларга юл тотачак. У многих тоже есть родственники, которые в данный момент находятся на войне. Күпләрнең хәзерге вакытта махсус хәрби операция зонасында туганнары бар. Шуңа күрә алар буларның барысында рәхәтләнеп эшлиләр, чын күңелдән. Менә банкаларны китерүче ата-аналарда, ягъни беркем дә баш тартмый. Хәзерге вакытта яздан башлап ышанычлы тыл штабы белән тыгыз хезмәттәшлек итәбез. Мәктәп штабка кулдан ясалган шәмнәр һәм хатлар гына тапшырмый. В лицее объявлена акция по сбору помощи в госпиталь. Лицейда госпитальга ярдәм җыю буенча акция игълан ителгән. Шуңа күрә балалар ата-аналар ярдәме белән медицина кирәк яраклары алып киләләр. Ягъни без буларның барысында юнәлешләр буенча туплыйбыз һәм госпитальгә җибәрәбез. Мәктәптә җыелган гуманитар ярдәмне җибәрү белән ышанычлы тыл волонтерлык штабы шөгыльләнә. 4 караучысыз калган эт хәзер контрольда. Әлмәтләр көн сайын социаль челтәрләрдә йөрләп йөрүче этләр турында язалар. Кичә тотучыларның исемлегендә 10 адрес булды. Аларның эше гади түгел һәм үз үзенчәлекләре бар. Ачыкланганча тотылган хайваннарның барысында да чиплар юк. Белгечләр хәзер аларга муенчаклар кидерәләр. Тутарга дәваларга җибәрергә беренче нокта Төзүчеләр проспектындагы ишек алды. Монда яшәүче хатын-кыз бу районда сукбай этләр сирәк күренеш түгел ди. В этом районе очень много собак. Бу районда этләр бик күп, алар каяндыр киләләр, аннары шорлавыклы буалар буенча йөриләр, үрдәкләр аларны күргәч үк очып китәләр. Шулай ук әлмәтлеләргә йорт хайваннарын үзләрен генә урамга чыгармаска киңәш итәләр. Частенько бывает, когда вот мы частный сектор отлавливаем. Еш кына шулай була, менә без шәхси секторда тотканда, әйтик без 5 этне алып китәбез, аларның 4-сен инде хуҗалары кире кайтаруны сорый. Этләрегезне үзләрен генә чыгармагыз, ягъни әйдәгез караучысыз калган хайваннар мәсьәләсен бергәләп хәл итик. Белгечләргә этләрне төрле урыннардан эзләргә туры килә. Мәсәлән, подвалда алар 2 яшь эт тапканнар. Тагын 1-2 эт кашарга өлгергән. Хәзер тотылган этләргә дәваланырга һәм приютта тоткарланырга туры киләчәк. Соңыннан аларны кире кайтарачаклар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.